Юлларга чыгып киткәндә, аның ахырында ни көтәсен? Кемнәр белән очрашырга насыйп буласын? Нинди сөенечләр, хәбәрләр ишетәсен? Нинди авырлыклар кичерәсен белмисең. Аллаһка тапшырдык дисең дә, чыгып китәсең. Бер нәрсәне төгәл беләсең. Кайларга гына барып төшсәк тә, безне милләттәшләребез каршы ала, җылыта, сыйлый, язмышын бәян итә. Язмыш дигәннән ай-хай катлаулы ул. Һәр җирдән бер китап язырлык тарихлы язмыш ишетәбез. Безне туганнары кебек каршы алган халкыма рәхмәт әйтми ни дисең инде. Менә шундый авыр юллардан барабыз. Ачылмаган, гомер булмаганны монда бик кар яуган. Искеле хөрмәтле. Без кая барсак та карагын биләбез. Я булмаса яңгыр. Ставрополь краенда барганчак авылын ишетеп белә идек. Менә ниһаять, без шушы Ставрополь краенда урнашкан барганчак авылына килеп төштек. Гомумән монда алар 3. Ә менә иң зурысы һәм безнең милләттәшләребез яши торганы шушы кече барганчак авылы. Билгеле инде авыл тарихын нәкъ менә шушы авылда яшәүче милләттәшләребез үзләре җиткерде дә безгә. Менә сезнең кулыгызда хәзер менә мин күрәм Екатерина II-нең указы хәтта. Бу нәрсә беләндер бәйле. Димәк, бу авылыгызның тарихы нәкъ менә шуннан башланган. 1788 елны татарларга да бирә шундый рөхсәт. Бирәккә җир әзлегеннән, өстәвенә татарларны чукындырганнан соң чукынмаганнарның җирләрен алган булалар, җирсез халык күбәйгән була. Шунарга күрә биргә Екатерина өстәвенә инде татарларны Казанга бара, мәчет салдырга рөхсәт бирә. Татарларны күреп, сөйләшеп, яшәүләрен белеп, Екатерина татарларны хөрмәт итә башлый. Шунарга күрә ул татарларга бында Кавказга күчәргә рөхсәт бирә. Ир балага җир бирелә. Җир бирелә күп. 40 калмык десятинәсе. Һәр бер ир баланың башына. 5 yaşındamı, 50 yaşındamı, 100 yaşındamı. Җир бик күп бирелә, калмык десятинасы башка десятиналардан күбрәк була. Биредә менә сайлап алалар җирне, шунда татарлар башта килеп карыйлар дип инде сөйләр. Дөресен әйткәндә, минем әбиемнең сакланган әтиләреннән сакланган риваят буенча монда булган анда хәтлендә татарлар яшәгәннәр. Берәүләр әйтә Пугачев восстаниесеннан сынып качып килгәннәр, Пугачевский восстаниедә йөреп. Берәүләр әйтә беглый каторгадан качканнар була. Ну, дөресен әйткәндә инде шулсы указ белән законна безнең татарлар менә бу авылга күчәләр, урынны сайлыйлар, җирләрен яшәргә тотыналар и беренче тапкыр корбан суялар. Шунарга күрә бездә елда язын шул июнь айларында корбан дип без әйтәбез, корбан уздырабыз. Әвәлге татарларда инде ул яңгыр беләсез, яңгыр сырап булган. Монда инде күй суялар, мулла укый, халык җыела, һәрберсе акча бирә. Ә кайсы яклардан килгәннәр татарлар? Казанский губернияда. Малмыш, Арбор, шул яклардан килгәннәр. Казанның үзеннән менә минем әбиемнең әтисе Казанның үзеннән килгән булган. Ә ни өчен барганчак? Барганчакмы? Бер яктан бу җирләр карталар буенча барыгым чак дип әйтелә торган була. Бу монда нугайлар микән, күчмәле нугайлар йөргән. Шунадан да барган чак. Монда килеп инде барганчак, баргымчак дип. Алар баргымчак, барган чакта инде биредә аларның ставкалар булган, торганнар, яшәгәннәр, үлән ашаганнар зат, кышкы кире башка ергәләргә киткәннәр. Шунда биргәч, кече барганчак белмим ник ул кече барганчакны ябыштырганнан да, ул малый баргымчак дигән бар, моны карарсыз картадан. Бар, шунарга күрә дә язылган. Бында тирә күрше урыс авылларында бик зак әлдә 60-нчы елларда да безнең авылны Казанцы дияләр, татарларны шулай Казанцы дия. Әйе, бай тарихлы бу авыл. Аны бер генә тапшыруда җиткереп бетереп булмый. Аннан соң без кече барганчакка бер генә көнгә килдек.
Вакыт чикле булу сәбәпле авыл халкы белән аз аралаштык, гафу итәрсез. Биредә Төньяк Кавказ һәм Көньяк федераль округлары татар иҗтимагый оешмалары җитәкчеләре белән очрашу узды. Билгеле авылга Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шайхразиевның килүе дә зур вакыйга булды. Авыл үсешенә файда китерерлек күп кенә сораулар да хәл ителде. Кеше Барханчакта Аллах йорты 2019 елда төзелә башлый. Бүген мәчеттә эш дәвам итә. Гомуми мәйданы 3000 квадрат метр булган җирдә урнашкан мәчет бинасы авылның үзәгендә уңайлы урында урнашкан. Аллах тіле, что бізді ауыз бірікмен яшарға алып насип етсін, маршрутқа салу берсін. Аллах тіле, что айырмасын бізді бір-бірімізден. Бір-біріміздің білішейік, бір-бірімізді ұнытмайық. Важлыбыз, чтобы татар тілін, татарлар бір-бірісін білішейік шылай. Авылның 16-нчы урта гомуми белем бирү мәктәбе эшчәнлеге белән дә таныштык. Әлеге мәктәптә бүген 5 авыл җирлегеннән 192 укучы белем ала. Татар теле дәресләре 1-8 сыйныфлар өчен факультатив буларак укытыла. Ши үзләренә рәнгеләре кели. Бездә былай да сөйләнә татарча инде. Күбрәк затлар беләләр ушы. Инде татар авылы мәктәптә тәрбия эшләре нинди телдә эшләнә? Бездә в основном дим урыс телендә. Русча без алып барабыз урокларны. Инде төшенмәгән, аңланмаган затларны татарчада аңлаштырып җибәрәбез. Рус балалары бармы? Рус балалары крестьянский, село крестьянскийдан бар бездә. Күбәк түгел. Әвәлгә караганда әзрәк инде. Күбесе бездә Нижний Барханчак дигән, Верхний Барханчактан Төркмән халкы. Төркмән халкы. Вот. Күбрәк инде татарлар менә Малый Барханчакта в основном татар балалары. Мәктәп Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы белән тыгыз элемтәдә тора. Министрлык һәрвакыт үз ярдәмен күрсәтә, мәктәп китапханәсен ел сайын федераль стандартларга туры китереп, язылган татар теле дәреслекләре белән тәэмин итә. Балалар, чтобы күбрәк белсеннәр, безне авылны, затны онытмасыннар, что инде бездә инде родинабызны инде онытмасыннар, татар телен онытмасыннар. Шәхесләрне бирәсез бит инде, Бирәбез, да. Бирәбез, бөтен biz рәтәбез, менә гимннарында бөтен затны күрсәтәбез, Казан белән не зат связаны. Мәктәптә балаларны авыл тарихы белән дә таныштыралар. Билгеле бу урында без кабат үткәннәргә кагылып алыйк әле. Историясы. Почему бы айтла Малый? Бу огромный, намында раньше 2000 с чем-то кешиде, әле аскалдылар. Потому что то үләләр, то пандемия, то китәләр башка yerga яшәргә. Малый, бесе кеше. Монда, потому что 5 семья иде, поэтому Малый булган ул. Безнеке баш авыл әйтләр. Баш авыл. Әле урыслар верхний дип куйдылар безгә. Менә без намнасы верхний ул. Ул потому что первый булган. Дальше Тамак авыл ди, Тамак авыл. Бу баш авыл, Тамак авыл. Бу Казанны иде бу. Казанны монда Казансы. Елгы биек җиңү битараф калмаган йорт һәм гаилә юк. Эшлекле сәфәрен Милли шура рәисе Васил Шайхразиев Бөек Ватан сугышы ветераннары исемнәре язылган һәм Чечен Республикасында хәрби бурычын үтәгәндә һәлак булган Салихов Радик истәлегенә мемориаль такталарга чәчәкләр кую белән дәвам итте. Безнең һәрбер татар авылында хәтер саклана. Менә Кече Барханчак авылыннан Бөек Ватан сугышына 224 кеше киткән. Аның 62-се генә туган авылына кайта алган. Мәктәп, балалар бакчасы, китапханә, хастаханә эшли авылда. Менә мәдәният йорты аерым бер үзәк булып тора. Киләчәктә аны төзекләндерү каралган. Әйе, авылын, аның көйләрен, гомумән тормышын сөймәгән кеше анда яши алмыйдыр. Кече Барханчак авылы халкы чын ихластан сөйли бу хакта. Авылны ни өчен яратасыз? Бик матур, бик әйбәт, вообще таулар, мәдәният йорты, мәктәп. Кешеләр өчен бик душевныйлар, гостеприимный кешеләр бездә. Постоянно улыбчивыйлар. И без үзегез
Biz avulda всегда yaxşırak чем başka җирдә. Татар теле өчен яратабыз авылыбызны, бөтен әдәтләре өчен. Аллага шөкер, авыл тулы кеше, авыл тулы лан, авыл тулы безнең эшли торган кешеләребез. Фермерларыбыз да бар. Аллага шөкер, бөтен затыбыз бар бездә. Без ничек әйтергә жаловаться да итмибез бу янда. Бөтен Аллага шөкер, беребезгә булышып яшибез дә. И изад әйткән ки, шу авыл турында. Әйтәләр, авыл җир бар, бул бар дип инде, погодный условиялар не тема дип әйтергә. Но безнең картлар әйтә иде, безнең әби бабаларыбыз монда килеп торып башлаганнар, булай гына түгел. Значит, бер зат бар бу авылда. Шуның өчен безнең кыйларыбызны да яратабыз. Каердан бала тугач алалар суны үлгенчек шул кыйдан эчереп, шуны кыйындырып җибәрәләр дә. Шундый кыйлар бар бездә. Без татарлар шушы исеме белән җирдә яшәүе үзе бер бәхет. Biz Tatarlar yaşayız biz җирдә, bir халыклар белән гөрләшеп. Башу клубыбыз безнеке. Ул безнең центр. Монда бөтен затыбыз бар. Спорт залыбыз да бар. Водоканал, тиротдел. Монда мәдәният йортында бөтен әйбер бар монда. Шуның өчен мин саклагым килә моны. Уланнар булыр. Бөтен сала бирсә йөрерләр шунда. Шунда киңәнеп, более современный, более лучшерак дием дә, әйтимче шуның. Лучшерак, чтобы безнең халыкка ул яхшы калсын, чтобы читтән килгән кешеләргә оялмыйк без. 2014 елда biz bu мәдәнияткә минем ирем белән Хамитов Рустам Борисович белән эшкә кердек. Шул елны без тотындык балалар җыярга, коллективлар җыярга. 2 коллектив ачылды бездә 2014 елда. Бәйрәм дигән, Йолдыз дигән. Бәйрәм дигәннәре зуррак балаларыбыз иде, Йолдыз дигән кечкенә генә балаларыбызны җыйдык. Шуннан бирле моны уже инде 8 ел булды, без эшебезне алып барабыз. Безнең балаларыбыз бөтен всероссийский конкурсларда да, международный конкурсларда да җиңүче булып торалар. Biz танцика уже йөрибез 10 ел. 10 ел танцы. Первый класстан киттек танцевальныйга. Без әйдә йөрдек, вокалга йөрдек, әле оригами иде бездә. Мин моны пианиноны бетердем, пианинода играп беләм. Бездә хореографыбыз Унтеская Юлия Викторовна. Уже 10 ел монда йөри, безне учитель. Разный городlar күрәбез, бер матур җирләр күрәбез. И бик безгә шый, ул безне вдохновляет. И кешеләргә тоже матур танецларны күрсәтәбез. Күп кружок, йөрибез мәдәният йортында, ланар, йөгралар, физкультура, шул. Вокал җырлыйм, уже 9 ел җырлыйм. Ай балабалым, вай балабалым, агиделнең таңата. Шулай. Дөрес, иң мөһиме яшьләргә җыелырга, танышырга, кавышырга урын бар. Балаларны иҗади яктан ачу мөмкинлеге тудырылган. Авыл халкы һәр чарага менә шулай зал тулып килә. Үзләренеке бит. Ставрополь крае кеше Барханчак авылында бүген зур вакыйга. Монда Төньяк Кавказ, Көньяк Россия федераль бүлгеләренең татар иҗтимагый оешмаларының утырышы. Милләттәшләребез белән очрашулар 2018 елдан башлап, һәр елны милли җәмгыятьләр вәкилләре Россия Федерациясының барлык федераль округларында, төрле шәһәр һәм районнарында үткәрелеп килә. Менә без монда җыелу, менә бу 2 федераль округның җитәкчеләре җыелу, без иң беренче килеп, үзебезнең осталык белән, үзебезнең бәхет белән, үзебезнең тәҗрибә, үзебезнең өмет белән күбесенчә бүген эшлибез Рөстәм дуска. Biz sizning kubigizda bo'ldik. Agarda siz shundan so'ng bu mahavikni tog'inda ko'proq olib borasiz ekan, ishida kirib chiqadi, xalqni da birlashtiradi. Biraz gina alnıga qararga kerak. Hozirgi kun bilan gina turmasga kerak. Mana shu kelgan kishi hozir bizga bek zo'r kishi keldi, Shahraziyeva Sergeyevich. Men kengelim to'ldi. Keldi Qozondan kishilar, keldi ul kishi, keldi do'stlarimiz boshqa regiondan.
Но ең бірінші ішін затымызды ішләді қазір, что ол келді бізге. Василий Гаязович белән посоветоваться итте инде. Ул опытный кеше, ул белән изат сөйли, ул белән ничек советовать итәргә. Кешегенчә мин аны яратып тыңлыйм. Кеше качанда багаж за спиной, бик зур, андый кешеләрне просто тыңларга кирәк. Тыңларга эшләргә ничек ул әйтә, правильно, ул дөрес күрсәтә, юлын күрсәтә. Ничеккә барырга. Кешенең өчен сабан туенда ул әйтә, менә монда уздырырга кирәк ул сабан туены. Каяда кирәк, менә кая кирәк уздырырга. И ул дөрес әйтә. Әби чыкса да 9 яшьлек, 8 яшьлек сабан туйга кереп утырып чәй эчсә дә, шул безгә дә риза була. Без кешенең белән риза булабыз. Рәхмәт диябез аларга. И Василий Гаязовичка да бик зур рәхмәт. Бөтен Татарстанга да зур рәхмәт. Бик рәхмәт. Бик үзенчәлекле авыл бу. Монда элек-электән тарихы гына түгел, йолалары да сакланып килә. Мәсәлән, кыз урлау йоласы. Менә нәкъ шул хакта белешер өчен без инде 45 ел бергә гомер итүче Ибраһимовлар гаиләсенә юл алдык. Илгедә килгән инде, алдыннан килгән ул кыз белән малай күрешмәгәндә булган. Алдын инде безгә чике ул. Kız bile malay birisi bilmegen de, etisi enisi dimnegen, kardeşi dostu dimnegen de, olganlar da, tırıp da kalganlar indi. Kim tırgan kim yok, tırıp kalganlar, bırıngılar. Bizning vakitte indi uje körüşü var idi, klub var idi, klubga baraydık. Biz koytaydık, orta bizden baralar, biz açulana, biz klub yeberebiz, kiri de продолжать etile. Min özüm Stavropol'da okudum, olmanda idi. Bara Stavropol'ga. Yok, min kalam, min big yarataydım kült prasvitna. Big birge yarattım ömür boyu. Big yerlarga yarattım. Elde de yaratam. Kengelim gene hazır уже югыланым войнада. Ибраһимовлар 3 малай тәрбияләп үстергәннәр. Бүген кечкенә уллары махсус хәрби операциядә илен саклый, олы улларын югалтканнар. Авырлыклар күп күргәннәр. Күңелләре төшенкерәк булса да, яндагы уртанчы улларының балалары белән куанып көн күрәләр. Инде гаилә тарихына килсәк. Авылда эшләдем, колхозда эшләдем, шоферым булып. Ничә ел эшләп 40 ел эшләдем. Шушы авыл кызын алдыгыз инде. Да. İbdeşim bir yaşı ibdeşim. Ничек таныштыгыз? Bir uramda tırdık. Ул старшыйрак иде. Мин яшь идем. Яшьли бардым анарга. 3 малай таптым. Шуның белән яшәп калдык. Гомер буе строить ителдек, гомер буе нужа тарттык. Шулай яшәдек. Үзем почтальонка булып 23 ел эшләдем. Мал асырадык, мал тоттык, азап күрдек, бик нужалар күрдек. Ничек кенә булмасын, лайыклы иленә, туган җиренә тугры уллар үстергәннәр алар. Мен мына авылда калдым, школны бетердем да сразу кирдем колхозга эшкә. 2000 елдан мына шунда кадәр эшлим бер җирдә. Кем булып эшлисез? Водителем. Башладык строиться ителәбез, избас алып торабыз. Мал тотабыз, зат тотабыз, айланнар школда, садик, шулай итеп авылда яшибез. Балалар карап торырга да күпмәйме? Тимурның хатыны Кабардин-Балкар республикасыннан. Менә гаилә тарихы бик кызыклы. Мама отсюда была. Татарка. В гости приехала. Поменялись. И украли сюда. Кстати. По старым обычаям украли. Да? Расскажите, вы вообще не видели его, да? Пару раз в жизни видела. Но не встречались, ничего. Просто знакомы были. И на Байрам приехали к бабушке в гости. И после Байрама украли. И так и осталось. Яраттым мин аны. Шул бәйрәмгә килгән иде. Бәйрәмнән соң кичкырын бардым, үзен машинада ката итәм дип. Алып чыктым. Другама утырттым за рулем. Бер әйләндек тә, йырлап китердек өйгә. Да, другларым берсе за рулем килде, берсе мылтык атты. Шулай бөтенесе поддержка белән, зат белән. Ничек мылтык атты? Кызны киленнәр лагач, бездә мылтык аталар. Капыдан кергәндә. Капыдан кергәч, аттылар. Шо, аннан никах, да, калдык. Сез бәхетлеме менә бу? Бәхетле, бик бәхетле. Менә әле тагын Алла күрсә 4нче бала көтәбез. Алла күрсә, все яхшы, бөтен зат яхшы. Яшәп торабыз. 12-й год пошел.
И как вам? Ничего, хорошо. Я сама не люблю город. Сельский человек. Понравилось. Дети пошли, работа, хозяйство и так и пошло. Где работаете? В МФЦ. Әйтегезә рәхим итеп. Нәрсә ул бәхет? Бәхет ул бергә яшәү, авыз берлек, бәрәкәт, бер-береңне төшенү, бер-береңне саглашка килеп, юл биреп, латын алып яшәп калсаң, ыланнар үстереп, аныклар карап, мына шул саулык булсын, саулык, мына шул бәхет. Yaşıydı, yakşı yaşıydı. Yıldaşım bir yakşı, bir ünlüklerini koyuyorlar, onlar bizde koyuyorlar. Oğuz bölük bilen yaşıyordu. Малайга әйттем ни аныгыма. Мәйтәм 45 ел терпеть иттем. Бәби низә терпеть иттең ди. Бабаңны терпеть иттем. Яраткансыз сез терпеть итмәгән. Шул инде, шул юрап итәм моны инде. Ну шул. Менә шундый кызыклы гаилә, ә безнең һәр татар гаиләсенең өстәле тулы ризык. Ризык дигәннән Хөрмәтле тамашачыларыбыз, билгеле инде безнең кайларга гына барып чыксак та, үзебезнең милли ризыкларыбыз менә шулай игътибарыбызны җәлеп итә. Мәсәлән, минем кулымда бу ризыкларны кайдадыр кош теле диләр, кайдадыр урама, монда мәсәлән ул катлама. Һәм инде менә беләсезме, булай сөйләп кенә ул калдырып булмый. Менә монда өстәл тулы милли ризык. Һәм без кеше Барханчак авылында. Бездә бу авылда пешерә торган бөтен сабантуйларга һәм бөтен мәҗлесләргә стәл накрывать иткәндә пешерәбез, берчедә катлама пешерәбез. Моны шуның өчен монда ул бик моны уртада тора. Һәм пешерәбез төрле бәлешләр. Бәлешләр пешерәбез, өч почмаклар пешерәбез. Бик тәмле була. Безнең халык бик ярата андыйны. Моны юк монда пәрәмәчәл дә бик без яратабыз да. Ул пәрәмәчә без бик тәмле булды. Вис ашап бетерделәр. İnkal дигәнне пешерәбез. Да, инкаль пешерәбез. Нәзик кенә җәймәҗәяз. Камырдан ит пешерәбез. Шурпасында pişirip alabız şu kisek kisilgen ceymeni. Anarga bula zor kisegitlerde küçük kisekte yarı berengide kisek salasın sugan bilen may üstüne salasın. Sarımsak delde sarımsak üstüne salasın. Sarımsak ne tüyesi? Tüyesinde şurpanın üstüne alasın da şunun bilen tuzluk deyip ettiler. Tuzluk deyip ettiler. Tuzluk diyenler eli sizin yaklarda tuzlu şey de içerler. İçerler de. Biz anarga kalmak çayı deyip ettiler. Takta çay var mı? Takta çayından biz kaynatabız çay. Anarını ya sıyık kaymak bilen, süt üstü bilen indi. Maysalar var. Ya süt bilen, kelesen sarmayda salırka bular. Karabırıç. Kelemfer de kırıp salasın, bik temli bular. Biz yukarıda alar bile sileşmeyiz, bilesizmi? Mine olarının sileme iştesiniz. İyi şapırtıp tuz salabız. Şapırtıp da kirek. Niçe kabır? Bir 40 tapkır şapırtsan bik temli. Bik temli bular. Şapırtı ol koynadı değil. Yok değil. Çümüş bilen çümüş bilen şunu nitip niçe kırıp çumdırıp degene kir kazanda salabız ya kastırmayız. Kislorod bilen bayıtabız da. Bik temli bular. Hürmetli tamaşaçılarımız, mine iştesizmi? Şunlar da mine her bir şirkliknin üst silemi. Hem olarının mine şunday matur edip, tenli edip silegenleri, bizlerince silegenleri. Kabartma pişirer, mayda, açı komurdan. Allah birse, ikinci yola kilgeçtim. Biz mine nekşuşu riziklarını, onların üylerine kirip, Гади генә әйтсәк, озак шикердәштек без алар белән. Тик сөйләшеп туймадык. Чын, ихлас, матур халык яши кеше Барханчакта. Бу якларга кабат әйләнеп кайтырбыз әле. Ә менә шундый гади дә, тынгысыз да, кунакчыл, ихлас булганың өчен рәхмәт сиңа халкым.